Ринат кен сайын ауыл башындагы агач ярдыру цехына эшкә килә. Узган ел азагыннан аның хезмәт урыны бирде. Эшләгән кешегә бар инде алда. Ана без бер тик торган юк. Ана колхоз заманына инде мин Зөфәр белән бергә гел. Ана быел пилорама ясап җибәрдек. Исторшлы белән инде. Ринат һәм аның 5 хезмәттәшенә яңа эш урынын авылдашлары Миңнегыловлар булдырды. Бикүлеләрнең һәм күрше авыллар халкының агач материалларына ихтыяҗы зур булуын яхшы беләләр алар. Спрос инде нигә менә бу үзебез жактагы агачка андыйны халык сорый. Усак такталары, җөкә такталары. Менә шуннан соң инде шушындый эшне ачырга уйладым инде. Бу эш белән шәңгелләнгән инде. Нурлатта тоже хәзер инде менә авылдагы участокка куярга булдым инде. Миңнегыловлар эшчән нәсел. Зөфәр гаиләсе белән әти-әнисе яшәгән һәм 5 туганы үскән төп йортта гомер кичерә. Зур хуҗалык алып бара, яңа цеха бакча башында гына. Тормышны авылсыз күз алдына китереп тә булмый. Чөнки без шушы авыл җиренә жараклашкан кешеләр, безнең семья белән шулай инде, балалар да шулай гомер буе терлек асрыйбыз, казлар тотабыз, сыерлар, савым сыерлары менә киләчәктә аларга планлаштырабыз инде. Авыл халкы җитәкчелек тә Миңнегыловлар башлангычын хуплый. Бик кирәкле шөгыль. Ул инде безнең җирлек өчен генә түгел, тирә-яктагы җирлек өчен дә тактасы, опилкасы һәм башка кирәк яраклары белән дә җирлектә эш урыннары булдыру шул ук вакытта кешенең кереме артуына да китерә. Мин авылдан аерылгысыз ди Зөфәр. Шуңа да һич нинди авырлыкларга бирешми, планнар кыра, ниятенә ирешә. Менә шушы эшне җәелдерергә инде безнең хәзер бит инде ипыбыз да бар. Урман хуҗалыгы үткәрә торган тендерларда участвовать итеп, шуннан участоклар алып, урманнар алып. Шунда бригадалар куеп тоже эшләргә, икенче бригада була инде урман әзерләүчеләр. Күп итеп терлек асрау, кашкырт үрчетү. Булары Зөфәрнең киләчәккә билгеләнгән планнарының берничәсе генә әле.